Юраты зашичма ялынан. Муза, Чаваш челги бурчухне тынже путмейді. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмісіз, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлісе Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Совет шырында Татарстанның түрлі тармақларда өсіші, республиканың Бүйік Ватан соғышында жеңуге кірткен үліші, Тоссырның иқтисад һәм мәдәниет өлкәсендәге уңышлары хақында. Россияда яшәүче өлкән һәм урта буынның күбесе Совет шыры ил тарихында иң яхшы вакыт булды дип саный. Бүгінгі көнебездә нинди генә уңайлыклар булуга да карамастан, Совет заманын сагынучылар шактый күп. Совет чоры кешеләрдә тотрыклылык һәм иртәгәсе көнгә ышаныч тудыра алу белән кадерле булган күрәсең. Без бүген Совет чорында Татарстанның үсешен өлешчә кичкән юлын барларбыз. Билгеле булганча, 1920 елның 27 майында Мәскәүдә автономияле Татарстан Социалистик Совет Республикасы декреты имзалана. 1920 елның 25 июнендә Казан губернасы башкарма комитеты хакимият вәкаләтләрен тулысынча АТСР вакытлыча революцион комитетына тапшыра. Әлеге үтә мөһим вакыйга яңа тарихи шартларда элек-электән цивилизация үзәкләренең берсе булып саналган төбәкнең излекле үсешенә зур этәргеч ясый. Идел һәм Кама җирләрендә яшәүче халыклар һәм диннәр арасында тату яшәүнең тарихи-мәдәни традицияләре тагын да ныгый. Бер үк вакытта татар халкының рухи-мәдәни тормышында сизелерлек үзгәрешләр була. 20 гасыр башына татарлар инде Россия империясендә буржуазия типындагы иң мәгърифәтле, иң нык үсешле милләтләрнең берсе булып формалаша. Бөек Тукай һәм аның тарафдарларының зур таланты нәтиҗәсендә татарлар арасында милли әдәбият киң таныла. Матбугат, театр сәнгате, сәяси культура үсә. Тоссырда 1927-1937 елларда 10 ел дәвамында халык хуҗалыгын үстерү тормышка ашырыла. 1928 елга барлык сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы тармаклары торгызылып, дистәләрчә яңа оешмалар сафка баса. Казан мех фабрикасы, киез ите һәм җитен комбинатлары, Казан җылылык электр үзәкләре, кинопленка фабрикасы, авиация заводы, Казан синтетик каучук, Яшелүзән суднолар төзү заводлары шул исемлектә. Шулай ук рекордлы кыска вакыт эчендә авылларны масса күләм күмәкләштерү эше башкарыла. Ул тулаем бөтен илдәге кебек үк кешеләрне югалту һәм матди яктан хәерчеләнү белән үрлеп бара. Спас авылында һәм Яңа Шишмә хезмәт артелендә беренчеләрдән булып колхоз оештырыла. 1937 елга колхозлар барлык крестьян хуҗалыкларының 92% берләштерә. Барлык чәчүлек мәйданнарының 99% үзләштерә. 51 совхоз һәм 3847 колхоз, 91 машина трактор станциясе эшли. Республика авыл хуҗалыгын тизләтелгән темпта үстерү өчен 1934 елда Ленин ордены белән бүләкләнә. Октябрьдә туганнарның Ленин була бабасы. Бу җырны өлкән һәм урта буын яхшы хәтерлидер. Чөнки ул аларның бала чагы хатирәсе. Ленинның илгә зур үзгәрешләр алып килгән сәясәтче икәнен яхшы беләбез. Ә менә аның әтисен, Илья Николаевичны, мәгариф өлкәсе революционеры дип атасак та ялгышмабыз. Илья Николаевич был выдающимся чиновником. За свою службу он поднялся на высокую ступеньку карьеры. Не имея протекций, не имея связей, выходец из беднейшей семьи достиг высокого положения. Его должность была в Симбирске директор народных училищ, что в табелях о рангах приравнивалось к званию генерал-майор. Илья Николаевич Ульянов был выдающимся человеком, выдающимся и педагогом, и чиновником, как я уже сказала. Он не только писал методические пособия для преподавателей, но был еще и ярым сторонником объединения практического обучения с теоретическим. Ну и главное, в историю вошел Илья Николаевич как человек, который открыл и открывал
школы для бедных детей, в которых преподавание велось на национальных языках. Шуаш, мордва һәм татар телендә белем бирүче мәктәпләрне булдырган ул. Моңа эшләп килгән мәдрәсәләр белән чагыштырганда, булар инде бөтенләй яңа төр белем бирү йорты саналган. Мондый әти белән Владимир Ильичның да гаять белемле шәхес булуына аптырыйсы юк. Дети были настолько образованные, что не только занимались школьными гимназическими предметами или впоследствии, когда учились в высших учебных заведениях, но еще и очень много читали. Поэтому не случайно в нашем музее вы увидите много литературы, в каждой комнате практически находятся книги, которые читали, учили, разбирались, пополняли свои знания в семье Ульяновых. Отец и мать научили детей читать с малого возраста. Причем разработали свою домашнюю систему, как правильно читать, не по буквам, а по звукам, сочетая визуально буквы в своем сознании и произносили, как эти буквы произносятся именно в звуки. Таким образом складывалось очень правильное произношение и быстрое освоение чтения. Ленин үсеп буйга җиткәч вертикаль укуны практикалаштыра. Шуның белән ул көненә ким дигәндә 500 бит укый. Нәтиҗәдә баш мин кирәксез мәгълүмат белән тутырмыйча, бары әһәмиятле өлешләрен генә хәтерендә калдыра. Кроме того, в семье Ульяновых говорили прекрасно на иностранных языках. Такая традиция существовала еще в Симбирске, и эта традиция продолжалась здесь, в Казани. День на английском, день на французском, день на немецком, а вот следующий день был на русском, но правильно и красиво. Дети, так же как и мать, учили не только языки и разговаривали на них, но еще и читали книги на языке автора. И это, конечно, очень ценно и очень полезно для того, чтобы иметь молодым родителям, знать и иметь представление, как нужно воспитывать детей и учить их образованию. Килешми мөмкин түгел. Хәзерсез күрүче кадрлар Казан үзәгендә урнашкан Ленин музей йортында төшерелде. Үз вакытында Ульяновлар гаиләсе бу йорттагы фатирны арендага алып яшәгәннәр. Гаиләдәге һәркем шахмат уйнарга яраткан, кичләрен шахмат өстәле артында яки укылган китап турында фикер алышып үткәргәннәр. Монысы исә аш бүлмәсе. Биредәге рояльне Ульяновлар Сембердән кадәр үзләре белән алып килгән. Ленин үзе дә рояльдә уйнаган. Тик үсмер чагында кызлар эше бу дип әлеге шөгылен ташлаган. Владимир Ильич гаять белемле, алдынгы фикерле, үз чорының чын батыры булган. Монысы бәхәссез. Сугыш алды елларында рухи өлкәдә айрыша зур үзгәрешләр була. Наданлыкны бетерү юнәлешендәге тырышлык, мәгарифнең барлык баскычларын актив төстә үстерү Татарстанның интеллектуаль мөмкинлекләрен арттыруга уңай шартлар тудыра. Казан университетында һәм 1921 елда Казанда оештырылган академик үзәктә фән төрле юнәлешләрдә үстерелә. 30-нчы елларда зур вузларның тулы бер челтәре булдырыла. Авиация, химия, технология, авыл хуҗалыгы, коммуналь хуҗалык, медицина һәм юридик институтлар ачыла. Мәдәният зур адымнар белән үсә. 30-нчы елларда Казанда 5 профессиональ театр эшли. Драма һәм музыкаль комедия кебек милли театр жанрлары зур үсеш ала. Милли опера һәм балет, симфоник музыка, кино, сынлы сәнгать жанрларын булдыру бик зур казанышка әйләнә. Бу елларда Галимҗан Ибрахимов, Шәриф Камал, Муса Җәлил, Мирхәйдәр Фәйзи, Хади Такташ, Салих Сәйдәшев, Фәрит Яруллин, Бакый Урманчы, Кәрим Тинчурин, Нәҗип Җиһанов, Галиәскәр Камал, Кәви Нәҗми исемнәре милли мәдәниятның чын мәгънәсендә чәчәк атуын гәүдәләндерә. Дәүләт идарәсенең барлык тармакларында татар теле киң кулланыла. Җитәкче урыннарга мәгърифәтле татар яшьләре җәлеп ителә. Совет автономиясе татарларны тулы кыйммәтле мәдәнияткә һәм үз аңга ия булган алдынгы милләткә әйләндерү өчен уңай шартлар тудыра. Әмма 30-нчы еллар ахырына Татарстан Республикасының иҗтимагый үсеше акрыная. Сәяси репрессияләр Татарстанда 70 меңнән артык кешегә кагыла. Татарстан Республикасының күп кенә күренекле эшлеклеләре репрессияләнә.
Әмма җитди югалтуларга карамастан, Татарстан Республикасы Бөек Ватан сугышы алдыннан Советлар Союзының иң нык үсешле яңа сәнәгать тармакларына һәм шактый бай авыл хуҗалыгына ия булган төбәкләреннән берсе булып тора. Һәр иртә кызыл галстукны үтүкләп бәйләү, бары дүртле, бишлеләргә генә укырга тырышулар. Һәр вакыт әзер дигән девиз белән җавап кайтарулар. Брежнев чорының якты истәлеге пионерияга быел 100 ел тула. Владимир Ильич Ленин исемендәге Бөтен Союз пионерлар еш масы үзенең тарихы белән 1922 елның 19 маена барып тоташа. Нәкъ менә шушы көн бүгенге Совет чорында ул пионерлар көне буларак билгеләп үтелә торган була. 22 апрельдә яки 19 майда яшь октябрятларны пионерга кабул итәләр. Өлкәннәр, комсомоллар аларга кызыл галстуклар бәйли торган булганнар. Әгәр дә инде әлеге чаралар Ленин музей йортында Казан шәһәрендә яки Ленин Кукушкинада узса, бу инде аеруча тантаналы чарага әверелә. Беренче пионерлар оешмалары алар 1924 елларда оеша башлый. Замоскворечьеда оештырылган иң беренчесе, безнең Казанда ул үзәк клубта оештырыла иң беренче пионерлар дружинасы. Пионер отрядына бары тик яхшы укучыларны, хезмәт алдынгыларын, үрнәк тәртиплеләрне генә кабул итәләр. Укучы тантаналы рәвештә пионер антын укырга тиеш. Балаларны коммунизм идеяләрендә тәрбияләгән беренче балалар оешмасы төзелгән дигән тәкъдим белән Надежда Курбская чыга. Ул үзенең бойскалар турындагы чыгышында моңа басым ясый. Һәм шул ук елда әлеге оешманы оештыру буенча беренче комиссияда төзелә. Мәктәпләрдә, балалар йортларында оештырылган дружиналарга кергән безнең пионерлар инде алар гадәттә өлкәннәргә ярдәм итәләр, аларның эшен дәвам итәләр. Бөек Ватан сугышы чорында да алар өлкәннәрдән калышмаска тырышалар. Бу иң беренче чиратта инде алар безнең разведчиклар булып йөриләр. Чөнки балаларга җитди караш булмый, һәм бу инде үз чиратында аларга кирәкле мәгълүмат тупларга ярдәм итә. Шулай ук яралыларны яшерергә, безнең совет солдатларын яшерергә ярдәм итәләр һәм партизаннар, яшерен отрядлар белән элемтәләр урнаштыралар. Валя Котика, башкалар кебек безнең танылган пионерларыбыз шулай ук Советлар Союзы герое исеменә дә лаек булалар. Аларның махсус исемлеккә дә кертәләр. Билгеле булганча пионерларның үз атрибутикасы да бар әле. Пионер билгесе, әләме, быргы барабаннар уйнату әле күпләрнең хәтерендәдер. Кызыл галстук эш почмаклы. Кызыл галстук инде ул революция, кызыл әләменең бер фрагменты булып санала, бер кисәге булып. Һәм бүгенге саналса икенче яктан эш буыны комсомоллар, коммунистлар, комсомоллар һәм пионерлар буының үзлексезлегенә символ булып торалар. Сугышка кадәр кызыл галстукны беркетү өчен махсус каптырба кулланылган, сугыштан соң инде аны махсус тиен белән бәйли торган булалар. 1991 елда пионер оешмасы таркатыла. Бүгенге көндә аның кайбер аналоглары эшләп килә. Россия мәктәп укучылары хәрәкәте, Татарстан варислары, Балалар оешмасы федерациясе. Тик совет чорындагы кебек бердәм оешма юк инде. Мен 1939-1945 елларда Татарстаннан 700 меңнән артык кеше хәрәкәттәге армиягә чакырыла. Шуның яртысы диярлек яу кырларыннан әйләнеп кайтмый. Татарстан халкы Бөек Ватан сугышы тарихына сугыш һәм хезмәт батырлыгы үрнәкләрен язып калдыра. Без Петр Гаврилов, Николай Столяров, Газинур Гафиятуллин, Муса Җәлил, Михаил Девитаев, Илдар Маннанов, Сабир Әхтәмов, Борис Кузнецов һәм Татарстанның башка каһарманнарының батырлыклары белән горурланабыз. Татарстаннан сугышта катнашкан 225 кеше иң югары бүләккә Советлар Союзы герое исеменә лаек була. 48 фронтовик дан орденның тулы кавалерына әйләнә. 200 меңнән артык якташыбыз орден медальләр белән бүләкләнә. Республика Кызыл армиягә сугышчан резерв әзерләүче төбәккә әйләнә. Биредә 180 меңнән артык кеше хәрби әзерлек уза. 2 авиация һәм 7 укчы дивизиясе, 10 аерым полк һәм батальон, илнең хәрби һава көчләренең йөзләрчә сугышчан экипажы булдырыла. Сугыш елларында республика предприятиеләрендә 600 төрле корал, сугыш кирәк-яраклары, хәрби техника, Кызыл армия сугышчылары өчен кием-салым җитештерелә.
Ауыл хуҗалыгы армияны азык-төлек белән үзлексез тәэмин итә. Казан предприятиеләрендә көн сайын бер полкны киендерлек һәм бер дивизияны аяк киеме белән тәэмин итәрлек продукция эшләп чыгарыла. Казан шәһәре Бөек Ватан сугышында җиңүгә зур өлеш керткәне өчен 1984 елда Совет Социалистик Республикалар Союзының Югары Советы Президиумы указы нигезендә Ленин ордены белән бүләкләнә. Совет чоры турында сөйләгәндә Кызыл армиягә тукталып узу дөрес булыр. Советлар иленең гаскәрләре бар дөньяны фашизмнан азат иткән көч буларак билгеле. Җиңү байрагы Совет халкының Бөек Ватан сугышында җиңүенең рәсми символы, шуның бер дәлиле булып тора. Байракларны милли музейда күрү насыйп булды. Дөресрәге, аларны рәсми рәвештә халыкка тәкъдим иттеләр. Шара ирек өчен вафат булышларны искә алу нисбәтеннән 1 минут тынлык Россия һәм Татарстан гимннарын тыңлау белән дәвам итте. Традиция буенча 146-нчы дивизияның 280-нчы артиллерия полкы байрагы кабат чыгарылды. Дивизия Таассырда оештырыла һәм Берлин штурмында катнаша. Байракта немец оккупантларына үлем, Ленин-Сталин байрагы астында җиңүгә. Бөгелмә районы хезмәт ияләреннән 280-нчы артиллерия полкына. Фашист оккупантларының барысына юк итәчәкбез дигән язмалар бар. Издан федеральный закон о Знамени Победы, и даже копии Знамени Победы, они существуют, так сказать, по своему определенному порядку, выносятся. Поэтому сегодня мы пригласили для этой акции знаменную группу из высшего танкового училища. И, конечно, это очень волнительный момент. Во-первых, это точная копия Знамени Победы. Она была изготовлена по распоряжению министра обороны Сергея Шойгу специально для Республики Татарстан и была передана в торжественной обстановке в 2018 году именно вот представителям Республики Татарстан, конкретно премьер-министру Республики Татарстан, который передал в Национальный музей. Байраклардан тыш Кызыл армияның батырлыгын дәлилләүче сугыш җырына сакланып калган материаллар шактый. Мисал өчен, сугыш батырлыклары турында бәян итүче плакат һәм листовкалар. Халыклар дуслыгы йорты шушы материаллардан торган күргәзмә тәкъдим итте. Был интерес к пропаганде времен Великой Отечественной войны. И постепенно этот интерес перерос уже в конкретную область, а именно пропаганды нашего политуправления Красной Армии на языках народов Советского Союза. Күргәзмәне караганнан соң батырлыкның милләте юк, ә ватанга мәхәббәт, тугрылык хисе барыннан да үстен дигән фикергә киләсең. Чөнки биредә Советлар илендә яшәгән төрле милләт вәкилләренең Бөек Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары бәян ителә. Сугышның үзенчәлеге, аның коточкыч масштаблары шунда ки, ул бит һәрбер халыкка, һәрбер гаиләгә, һәрбер кешегә, хәтта бүген инде буыннар аша да кагыла. Һәм менә берничә ел рәттән без яңа юнәлеш алдык. Ул да булса сугыш елларында күп милләтле ватанның үзенең составына кергән милләтләр белән ничек эшләү турында халыкка җиткерү. Бу эш шулай ук киң кырлы булган. Мәгълүм булганча, дистәләгән телдә антлар кабул ителгән. Ягъни менә кеше хәрби сафка басканда хәрби антны туган телендә әйткән. Дистәләгән фронт газеталары чыгып килгән, дистәләгән листовкалар чыгып килгән. Күргәзмәне оештыручы Рөстәм әфәнде үз эше белән янып көеп йөри. Архивларда кабат актарынып бу листовкаларны иҗат итүче журналистларны табасым, беләсем килә ди. Алар һәр батырның үз туган телендә иҗат ителгән. Шуның белән үзенчәлекле дә. Без нәрсә белән горурлана алабыз? Кызганычка каршы менә узак еллар дәвамында бу эш ул өйрәнелмәгән булган. Һәм халыклар дуслыгы йортында эшләп килүче мәгълүмат үзәге, аның активисты Рөстәм Флёрович Ханнанов бу эшне алып бара. Бу архивларда эзләнүләр, бу интернетта эзләнүләр, бу турыдан-туры бу эштә катнашкан кешеләр белән очрашу, аларның балалары, ныклары белән очрашу. Менә бу эшне бүгенге көндә Татарстанның халыклар дуслыгы йорты алып бара. Бу безнең өчен зур горурлык.
60-70 еллар ил тарихына хезмәт батырлыгы чоры булып кереп кала. Борынгы елга яры буйларында Европадагы иң зур нефть химиясе производстволары һәм йөк автомобильләре җитештерүче Кама заводлары комплексы төзелә. Түбән Кама һәм Чаллы шәһәрләре калкып чыга. Соңрак Бөгелмә, Лениногорск, Менделеев шәһәрләре нефть чыгару һәм нефть продуктларын эшкәртү үзәкләренә әйләнә. Республика иленә вертолетлар, самолет, зур йөк автомобильләре, нефть химиясе продуктлары, компрессор һәм суыткыч җиһазлар, полиэтилен, синтетик каучук, медицина һәм оптика приборлары, химия һәм дарулар белән тәэмин итә. Продукцияның шактый зур өлеше чит илләргә җибәрелә. Колхозлар һәм совхозларның матди техник базасы сизелерлек ныгый. Совет чорында Татарстан башкаласы зур академик үзәккә, фән һәм студентлар шәһәренә әйләнә. Александр һәм Борис Арбузовлар, Гыйлем Камай, Евгений Завойский, Хамид Мөштәри, Александр Вишневский, Семен Альшулер һәм башкалар Татарстан фәнен дөньяга таныта. Тасыр икътисад һәм мәдәниятне үстерүдәге зур уңышлары өчен 1970 елның 24 июнендә Октябрь революциясе ордены һәм 1972 елның 29 декабрендә Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнә. Татарстан Советлар чоры азагына Советлар Союзының иң алдынгы республикаларынан берсе буларак таныла. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген Совет чорында Татарстанның төрле тармакларда үсеше, республиканың бөек ватан сугышында җиңүгә керткән өлеше, Тасырның икътисад һәм мәдәният өлкәсендәге уңышлары хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш чилги бурчухне тынже путмейнде. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.